Бактың исә, дөнья түгәрәк, тик әйләнеп тора бер җайга. Мин Зөлфия Шамсуарова түгәрәк бәхет тапшыруында сезне сәламләүгә бик шат. Мәйдан телеканалында рәхәтләнеп үз туган телебездә хатлар язышу бик күркәм күренеш. Бу котлаулар йөрәккә май булып ята дигән фикерләр килә редакциябезгә. Ә бүген исә без түгәрәк бәхетләребезне тагын да түгәрәкләндереп, әнә теге зур түгәрәккә менергә булдык. Шушы атнада илебез күптән көтеп алган белем көне бәйрәмен билгеләп үттек. Бу бәйрәм укучылар һәм укытучылар өчен генә түгел, барыбыз өчен дә дулкынландыргыч бәйрәм. Мәктәп чоры һәр кеше тормышында мөһим һәм онытылмаслык вакыт, һәрберебезнең шәхес булып формалашуында, киләчәк язмышында, тормышында зур роль уйный. Мәйдан телеканалы бу зур бәйрәм белән чын күңелдән котлый. Уку елы күңелле вакыйгаларга, җади ачышларга бай булсын. Барлык укытучыларга һөнәри уңышлар, укучыларга максатчанлык, тырышлык, ә инде әти-әниләргә исә балаларының уңышларына сөенеп яшәргә язсын. Хыялларыгыз тормышка ашсын. Йөрәктәге иң җылы хисләр, җир йөзендәге иң матур теләкләр аша тәбрикләүләрен җиткерәләр безгә хөрмәтле тамашачыларыбыз. Яраткан укытучыларын тәбрикләп язганнар безгә. Шәһәребезнең 177нче лицейында эшләүче яраткан укытучыбыз, 7нче Б сыйныфы җитәкчесе Очерцова Луиза Ильгизовнаны шушы арада булган белем көне бәйрәме белән котлыйбыз. Ул Казан дәүләт педагогия университетын тәмамлап, бөтен гомерен укытучы һөнәренә багышлаган шәхес. Луиза Ильгизовна лицейбызда татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Ул төрле конференцияләрдә актив катнашучы, ел укытучысы бәйгесендә шәһәр буенча призлы урында яулаучы. Беренчедән алып 4нче сыйныфка кадәр укучы рус балаларына татар теле укыту әсбапларының авторы буларак та танылган алдынгы укытучы. Үзе дә ире Владимир белән Талия һәм Камилә исемле кызлар тәрбияләп үстерәләр. Безнең өчен бик якын булган хөрмәтле укытучыбыз, сез авыр һәм җаваплы, җәмгыятебез өчен бик тә кирәкле эшне башкарасыз. Балаларыбызга белем ачкычы биреп, олы юлга бастырасыз. Илебезнең киләчәге сезнең кулларда. Сезгә барысы өчен дә олы рәхмәтебезне белдереп, 7нче Б сыйныфы укучылары һәм әти-әниләр коллективы. Бәйрәм белән сезне укытучым, җаныбызның якын кешесе, дөнья сырын безгә өйрәтүче, яшь җаннарга Ходай илчесе. Сезгә телибез озын гомер, сәламәтлек, дөнья рәхәтен, шәкертләрнең тырыш, инсафлысын, шәхси бәхет, Ходай рәхмәтен. Мәйдан телеканалыннан котлауларны кабул итеп алыгыз. Тапшыруыбызда яңгыраячак җырлар бәйрәм бүләге булып ирешсен. Күктән йылдызлар коела, дөнья сихри тоела. Күптән күрешмәгән дуслар, бүген бергә җыела. Ничә еллар йөрткән җаның җылысын, түкми чәчми сиңа ничек юлыйсын. Күңел тулы җылы хисләрдән, күз чагыла матур төсләрдән. Бәхет шатлык сөю ташып түгелә, теләкләрсез бәйрәм, бәйрәм түгелә. Күңел тулы җылы хисләрдән, күз чагыла матур төсләрдән. Бәхет шатлык сөю ташып түгелә, теләкләрсез бәйрәм, бәйрәм түгелә. Йылдыз булып яныйм әле, сиңа бер ярыйм әле. Элеккечә
bilmem aytır sözlerning Yılmayuğun ko'rib sening ko'zlarning Ko'ngil to'la жылы hislardan Ko'z shag'ilama ko'rtizlardan Baxit shodlik suvi toshib to'gilar Tilaklarsiz bayram bayram to'gilar Ko'ngil to'la жылы hislardan Ko'z shag'ilama ko'rtizlardan Baxit shodlik suvi toshib to'gilar Tilaklarsiz bayram bayram to'gilar Taqiyalar urib biren Tegeragen yıldızdan Bizga aytib turmayg'ina Bu yoshlik so'ngni go'zal Siylanmagan sirlar hali bitmagan Umrning eng motor mali o'tmagan Ko'ngil to'la жылы hislardan Ko'z shag'ilama ko'rtizlardan Baxit shodlik suvi toshib to'gilar Tilaklarsiz bayram bayram to'gilar Ko'ngil to'la жылы hislardan Ko'z shag'ilama ko'rtizlardan Baxit shodlik suvi toshib to'gilar Tilaklarsiz bayram bayram to'gilar Baxit shodlik suvi toshib to'gilar Tilaklarsiz bayram bayram to'gilar Tilaklarsiz bayram bayram to'gilar Qadrli әниләрен тәбрикләп язганнар чираттагы хатта. Кеше Кайбыш авылында гомер итүче әниебез Гарифуллина Зәйтүнә Касым кызының 3 сентябрьдә туган көне. Һәр туар таңның яктысын, чыккан кояшның җылысын, искән җилләрнең назлысын, гомернең озынын, бәхетнең зурысын, шатлыкның улысын теләп туган көнең белән котлыйбыз әниебез Зәйтүнә. Безнең әниебез 1952 елны Кеше Кайбыш авылында ишле гаиләдә дөньяга килә. Әниләре Махирә, әтиләре Касым 6 бала тәрбияләп үстерәләр. Барлык балаларын эшне яратырга, уңган, тәвәккәл булырга өйрәтәләр. Бу хатыбыз аларның рухларына да дуга булып ирешсен иде. Әнибез авыл тормышын яратып, авыл табигатен күңеленә якын итеп үскәнгәдер. Чит җирләргә китмичә, мәктәпне тәмамлаганнан соң ук сыерлар фермасына савымчы булып эшкә килә. Авылның акыллы, тыйнак, үзе кебек эш сөючән гармунчы егет Шәйхулла белән 1974 елда гаилә кырып җибәрәләр. Әтиебез белән 3 бала тәрбияләп үстерделәр. Инде икесе дә лаеклы ялда. Оныклары ирешкән уңышларга сөенеп яшәп яталар. Җае туры килгән саен һәрберебезгә ярдәм кулы сузарга әзер торучы әби белән бабай алар. Рәхмәт сезгә. Туган көнең белән котлап, иң изге теләкләребезне юллыйбыз сиңа, әни. Сау-сәламәт яшәгез. Шулай бер-берегезгә терәк булып, озын-озак еллар тигез гомер итәргә язсын сезгә. Барлык балаларыгыз, оныкларыгыз исеменнән Илнар һәм Айшат гаиләсе диелгән. Мәйдан телеканалында яңгыраячак җыр бүген сезнең хөрмәткә. Җиткәч тау битендә җиләкләр пешә. Татлы җиләкләрне күрсәм, әнекәем искә төшә. Үсләрендә зәңгәр күлмәк, яулыкның япканагын. Кайда калды икән әни шул
жилек bıçağı Üstlerinde zəngər külmək Yağlıqının yapqanağın Qayda qaldı ikən əni Şul жилек bıçağı Soğumaktan tau bitine Şırlı minesin Bırılıp yılmaygan kileş Düşlerime kiresin Üstlerinde zəngər külmek Yağlıqının yapqanağın Qaytar bulsa iken Şul жилек bıçağı Üstlerinde zəngər külmek Yağlıqının yapqanağın Жилекlerin kürgeçte Ənikəyim iskətişə Dağ bitində hər yıl sayın Kızarıb жилек bişə Üstlərində zəngər külmək Yapan yağlıqlın ağın Düşlerge güne bulsa da Körelin canım Üstlerinde zəngər külmek Yapqan yağlıqlın ağın Düşlerge güne bulsa da Körelin canım Düşlerge güne bulsa da Körelin canım Körelin canım Tağın bir bik матур кытлау килеп иреште безгә. Зәй районы Кадир авылында туып үскән хәзерге вакытта әтиебез Уазыйх белән Чаллы шәһәрендә яшәүче сөекле әниебез Габделбарова Мөнирә Шакирҗан кызының 7 сентябрьдә 60 яшьлек юбилее. Сөйкемле, кешелекле, сабыр хылыклы, йомшак күңелле әниебез күп еллар Чаллы шәһәрендә акушер булып эшли. Әниебез үз хезмәтенә тугрылыклы калып, эшенә ихлас бирелгән кеше. Без аның белән шиксез горурланабыз. Әни, син безнең өчен иң кадерле олы зат. Син безне аякка бастырган, борчылган, күпме куанычлар, бәхетләр кичергән кеше. Син һәр көнне күңел җылылыгын бирүче, нык таяныч булучы үрнәк әни. Без синең алда шиксез бурычлыбыз. Синең җылы сүзең, төпле киңәшләрең өчен мең рәхмәтлебез. Син гаиләң өчен җан атып торучы әни дә, сөекле тормыш иптәше дә. Алдагы көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын. Кайгы хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, әти белән бергә матур итеп яшәгез. Сине яратып һәм хөрмәт итеп, тормыш иптәшең Уазыйх, кызларың Лилия һәм Айгөл, кияүләрең Айрат һәм Илнар, оныкларың Әминә, Айша һәм Азат диелгән әлеге хатта. Мәйдан телеканалыннан якты теләкләрне кабул итеп алыгыз. Әлбәттә, бер генә бәйрәмдә җырсыз узмый. Әлеге җыр бүген сезнең өчен яңгырый.
узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарым янында яшәр шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы, сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Булган бик кадерле син безгә, парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә. Юбилеем менә бүген, узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Күңелдә сакланган кадерле истәлекләр белән бүлешә чираттагы язучыбыз, хатымны хатирәләрдән башларга булдым ди ул. 1 сентябрь белем көне уңаеннан Instagram шелтәрендә котлаулар, күп кенә постлар урнаштырдылар. Ә мин Мәйдан телеканалы аша хәтер йомгагын сүтә-сүтә үткәннәргә хат юллыйм. Сүзем Кайбыч районы Зур Русак мәктәбе турында. Без 3 туган, абыем Азат, апам Фирая һәм мин укытучылар гаиләсендә үстек. Дәвәнибез Шәмсетдинова Әхли Камал 40 еллык стажы булган укытучы, лаеклы ветеран иде инде без укыганда. Әнибез Юзиева Кайнәт тә гомер буе шушы мәктәптә башлангыч класс укытучысы булып эшләде. 3-4 яшемнән үк мин әнием белән җитәкләшеп мәктәп сукмагын таптадым. Бик ошый иде миңа зур кешеләр кебек мәктәпкә бару. Иң арткы партага утырып, төсле карандашлар белән рәсем ясап утыра идем. Янәсе мин чын укучы. Рәхәт иде мәктәптә. Ишектән атлап керүгә балалар авазы белән гыш килеп торган мәктәп коридорында масаеп, кара калайдан эшләнгән түгәрәк мич каршы ала.
Аның янында агач урындыкта боргычлы борынлы су мичкәсе утыра, ә капкачына яшел төсле тимер солдат кружкасы куелган. Бөтен балалар тәнәфес вакытында шул кружкадан чиратлап су эчә иде. Хикмәт берәү дә ютәлләмәгән, бернинди йогышлы авыруда ияртмәгән. Ул заманның суы да шифалы булган күрәсең. Мәктәбебездә шактый гына мөхтәрәм укытучылар укытты ул вакытта. Мәктәп директоры Габделхак абый Камалиев хатыны Фатыйма апа белән, Гайфулла абый Кәлимуллин хатыны Әлфия апа белән, Вәгиз абый Фәсхетдинов хатыны Мәдинә апа белән, Гөлсем апа Мөхетдинова, Мөслимә апа Батталова, Фатыйма апа Хәкимова, Илүзә апа Гыйниятуллина, Әкрәм абый Минхаҗев. Инде алар барысы да гүр ияләре. Бу хатын барысының да рухларына дога булып ирешсен иде. Без бу улуг шәхесләргә баш иябез. Инде әнием белән Дәвәнинең мәгариф өлкәсендә эшләү юлын апам Фирая дәвам итә. Ул Мәскәү өлкәсендәге мәктәптә укыта. 1981 елда Казан дәүләт университетын тәмамлап, рус теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшли. Инде аның да 40 елга якын эш стажы бар. Әле дә балаларның яраткан укытучысы. Шушы бәйрәм уңаеннан апам Фираяны барлык гаилә әгъзалары исеменнән һөнәри бәйрәме белән котлыйбыз. Без сине позитив, максатчан кеше буларак та хөрмәт итәбез. Гел шулай матур булып, балкып яшә, сәламәт бул. Уңышлар, бары тик уңышлар гына юлдаш булсын. Сеңелең Розалия диелгән әлеге искиткеч тәбрикләүдә, әнә шушы мизгелдә барлык мәшәкатьләрне читкә куеп, җыр тыңларга тәкъдим итәбез.
Düşlerimize bugün aksinin Kömür kümdeki yaktı kıyaş Ot yağlıklı eniyem benim Kömür kümdeki yaktı kıyaş Ot yağlıklı eniyem benim Бүгінгі қонақларыбыз Татар эстрадасының танылған жыршысы, Мәйдан телеканалында лайыклы хит тапшыруының алыштыргысыз алып баручысы Илгәрәй һәм аның күз яуын алырлык сокландыргыч матур гаиләсе. Исәнмесез? Әссәламу алейкум. Әле болай Вәалейкум әссәлам. мактаганнары юк, каушап куйдым. Илназ, сез лайыклы хит тапшыруында бик күп популяр артистлар, эстрада йолдызлары белән очрашасыз, кызыклы сораулар бирәсез. Ә менә безнең тамашачыларыбыз шәхсән сезнең белән якыннанрак танышасылары килә. Үзегез турында берничә сүз. 17 ел дәверендә тамашачылар белеп бетергәндер инде мине, ләкин шулай да тыйнак, артык сүз сөйләшми торган, беренче планга гаиләмне куя торган, эшемне түгел, гаиләм өчен янып йөри торган кешедер инде мин. Миңа Айгөл хатын шулай ди. Субханалла. Айгөл, белүебезчә, сез һәр вакыт бер-берегезгә ярдәм кулы сузып торучы, ерактан балкып торучы бик матур гаилә. Рәхмәт. Бөтен эшне дә бергә башкарасыз. Әйе. Шит җимеш дигән җырга да клипны бергә төшердегез. Төп рольләрнең берсен сез анда уйнадыгыз. Ә менә тормышыгызны иҗатка багышлар идегезме? Тормышымны иҗатка багышладым инде мин. Чөнки минем тормыш иптәшем иҗат белән бәйле булгач, мин инде бүтән тормышны күз алдына китерә алмыйм. Хәзер инде күпчелек иҗатымны Айгөл алып бара дисәм дә дөрес булыр, чөнки күп кенә җырларымны, сүзләремне, көйләремне менә авторлар миңа язып җибәргән вакытта Айгөл сайлап, матур менә моны алабыз, менә бу безгә килешә, менә бу бара, менә бу халык ярата дип, менә бу синең тавышыңа туры килә дип сайлашып ярдәм итә. Сез Менә шул. бер-берегезне шундый тулыландырасыз, субханалла. Рәхмәт ясың. Бәлки менә шушы мизгелдә тукталып шит җимеш дигән җырдан бер өлешен генә җырлап китерсез безгә. Илназ. Кушымтаны ярыймы? Кушымтаны. Ярый. Җырлы сәлам булып яңгырасын. Мәйданлар ашлай бит. Әйе. Шит бакчаның шит җимеше, татлы түгел ачы ул, йөрәгең үзе сайлаган, яр белән бәхетле бул. Менә шулай. Рәхмәт яусын. Бәләкәчләр, ә сез әтиегезнең җырлаганын яратасызмы соң? Әйе, Телевизордан күзәтеп барасызмы? әйе. Менә ниһаять сентябрь җитте, уку вакыты җитте бит инде, сез дә шулай көтеп алдыгыз микән бу уку вакытын? Монда укучылар түгел, әниләр көтеп алгандыр уку вакыты. Шулайдыр. Чөнки менә дистанцион укуда әти-әниләр укытучыларның нинди авыр профессиядә эшләгәннәрен үз өстендә тыеп карадылар. Һәм инде хәзерге көндә бөтен әти-әниләр дәгән мәктәпне яба күрмәсеннәр дип кенә телиләр. Әйе, без дә менә шундый изге теләктә. Ә менә балаларыгызның сәхнәгә тартылуын сизәсезме? Әлегә алар үзләре дә бик белеп бетерми нәрсә кирәк икәнлеген. Алар безнең инде олы кызыбыз Адилә ул биюгә дә йөреп карады. Аннары соң әти скрипка яздыр әле мине дип скрипка яздырдык. Менә скрипкага күбрәк ятышылы. Алга таба нәрсә буласын бер Ходай гына белгән. Мин балаларга гел әйтәм, кызлар әйтәм, эшегезне, һөнәрегезне сайлаган вакытта йөрәгегезне тыңлагыз әйтәм. Менә күңелегез нинди һөнәргә ята, шуның белән үзегезнең тормышыгызны бәйләргә тырышыгыз дип әйтәм инде. Ә болай инде сәхнәне яраталар, теге омтылалар менергә, шулай ук минем белән менә әңгәмәгә дә килделәр бит инде, сөйләшәбез дип киләләр, ләкин аларга берничә вакыт кирәк өйләнергә. Кызым, ничек соң киләчәктә кем булырга уйлыйсың? Белмәйм. Менә белми әле ул. Әле белми, әле уйлый әле ул. Аның теге космонавт та буласы килә, аннан соң стоматолог та буласы килә, җырчы да буласы килә, хирург та, ветеринар да. Безнең менә кичкенәсе генә әйтә, мин хайваннарны яратам ди, аларны тәрбияләячәкмен ди. Аннары соң инде
Безнең олы кыз әйтә инде, ул хәзер дөньяны бик нык өйрәнә башлады. Зур, көчле авырулардан дару табачакмын мин ди. Менә Адилә әйтә. Шулай да күп кырлы шәхес булырлар иншалла. Алла бирсә, Алла бирсә, Алла бирсә. Шулай тапшыруыбызга җыйнау бергә килгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Түгәрәк бәхет тапшыруын тагын да ямьләндердегез. Тамашачыларыбыз да сөенгәндер дип уйлыйбыз. Сезгә бик зур рәхмәт, шулай хөрмәт итеп чакырганыгыз өчен. Үземә дә бер яктан караганда әллә ничек булып китте теге бу тапшыруда әңгәмәдә. Элек үзем әңгәмәдә катнашып үзем сораулар бирә идем. Хәзер үземә биргәч авыр икән ул. Җиңел түгел. Җавап бирүләре. Әйе. Шул. Рәхмәт, очрашканга кадәр. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Мәйдан каналын карагыз, түгәрәк бәхеткә үзегезнең якын кешеләрегезне әлеге тапшыру аша котлагыз. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Мәйдан телеканалы бу атнада туган көннәрен билгеләп үткән һәр кешене ихлас тәбрикли. Кешеләргә йомшак мөгамәлә күрсәтү, бер җылы сүз әйтүдә изге гамәл булып санала. Сез дә, хөрмәтле тамашачыларыбыз, якыныгызны сөендереп, яраткан җырлар, фотосурәтләр белән үрелеп барган матур котлаулар җибәрә аласыз. Бар да бик гади. Мәйдан.тв сайты аша түгәрәк бәхет тапшыруына котлауларга заказ бирү дигән төймәгә генә басырга кирәк. Белешмәләр өчен телефон 212 27 27. Саф теләкләр ияләренә барып ирешсен иде. Мин Зөлфия Шамсуарова бүгенгә сезнең белән саулашам.